Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Пугаева Гөлфия Юнус кызы каршылый. Шушы матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рәшит Расимович, Бәкәровлар гаиләсе, улы Рузил тормыш иптәше Екатерина белән, улы Рөстәм һәм кызы Алина котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1979 елның 12 февралендә Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Никулино авылында дөньяга килә. Бары 5 яшь вакытында алар Тольятти шәһәренә күчеп китәләр. Шушында аның бар гомере дә әкренләп үтеп бара. Бүгенге көндә ул 3 сөекле баласы өчен газиз ана, минем өчен яраткан хатыным булып яши. Бар гомерен ул гаиләсенә, балаларына багышлады. Аның сыман уңган хуҗабикәне таба да алалмассыз дип әйтергә кирәк. Яраткан хатыным. Кеше яшәгән сайын зирәгәя, тәҗрибә туплый, тормыш куйган сайын сынауларны үтә. Нәкъ менә синең кебек тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер олы кешегә әверелә. Менә син дә шундый ук олы тәҗрибәле кешегә әйләнеп, гаиләбезнең җылы учагын саклаучы, матур хатын, газиз әни булып яшисең. Бүген сине туган көнең белән котлап, ихластан бары бәхет, саулык, сәламәтлек телим. Һәм тагын бер тапкыр бик нык яратам дип әйтәсем килә. Гаилә дигән дәүләт бик җаваплы. Уйнап кына аны кормыйлар. Сабырсызлар, хөрмәтсезләр анда бергә озак тормыйлар. Бер-беребез өчен җилкән булып, йөзеп чыгып тормыш диңгезен. Син терәгем булсаң, бар давылны җиңәргә дә әзер мин үзем. Яратканым, бүген синең туган көнең, безнең гомерләрнең тик башы. Алла бирсә уртак юлыбызның бәхет, шатлык булсын юлдашы. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа диеп юраган. Күкләр безгә никах кылганнар, Аллаһыбыз бәхет юллаган. Котлы булсын алтын каем туган көнең, сау сәламәт булып мин яшә. Гомер буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Иң кадерле, иң сөйкемле, иң ягымлы, иң сөекле яраткан әниебезне чын күңелдән иң матур туган көне белән тәбрик итәбез. Һәм аңа безнең тормышыбызда иң зур роль уйнап, уң як фәрештәбез булып яшәгәне өчен рәхмәт укыйбыз. Әтиебез белән икәү һәр чак шулай иңне иңгә куеп, олыгайган көннәрегезне дә җырга моңга тереп, тигез, матур гомер итегез. Саулык, сәламәтлек сезне ташламасын, бәхеткә, шатлыкка теренеп, озын-озак итеп яшәгез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кушып, килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомергә. Кояшыбыз, җәебез син безнең сулар һава. Ал чәчәкләрдә ягымлы, иң назлы, гүзәл ана. Ай нурыннан нурлырак синең алсу йөзләрең, моңлы бер көй булып яңгырый әйткән һәр бер сүзләрең. Син йортыбыз бизәге, туар таңның син яме, еллар кебек озын булсын әнием гомерләре. Хөрмәтле Гөлфия Юнусовна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Sine tövge, kurigeni günler.
jir yazdım. Sirli gözleringden başka nişik iken men yaşayadım. Bugün senin tuğan günün, qadrli kişim menim. Bo'lak bo'lsin şuşu jirim, men izilib yaratam seni. Bugün senin tuğan günün, qadrli kişim menim. Bo'lak bo'lsin şuşu jirim, men izilib yaratam seni. Eli yarı yollarımda ışratkanmın seni min canım sağınğanda.